Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында. Татарстанда коронавирустан тагын 2 үлем теркәлде. Шуларның берсе шәһәрдәшебез вафат булган, хатын кызга 65 яшь. Безнең ишегалда һәм куркынычсыз һәм сыйфатлы автомобиль юллары программалары гамәлгә ашырылуын дәвам итә. Министр Ленар Сафин аларның үтәлешен ничек бәяләде? Хезмәт хаклары арта. Бу яңалык кемнәргә кагыла? Татарстанда коронавирустан тагын 2 үлем очрагы теркәлде. Шуларның берсе шәһәрдәшебез вафат булган, хатын кызга 65 яшь булган. Исегезгә төшерәбез, пандемия башланганнан бирле Чаллыда барлыгы коронавирустан 16 үлем теркәлгән. Татарстанда яшәүче 28 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның бер яңа очрагы теркәлгән. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 11 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыручылар барлыгы 5930 очрагы теркәлде. Аларның 4774 терелгән, 24-се узган тәүлектә. Татарстанда пандемия аркасында керткән тагын бер чикләүне гамәлдән чыгардылар. 13 августан Россиягә читтән килгән рейсларга 2 атналык мәҗбүри үзизоляция үтәргә туры килмәячәк. Бу хакта Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин тиешле документка кул куйган. Моннан тыш, документ нигезендә 65 яшьтән өлкәнрәкләр өчен 23 августка кадәр үзизоляцияләү режимы озайтыла. Коронавируслы авырулары белән эшләүче табиблар пенсияга иртәрәк чыга алачак. Бу хакта Россия премьер-министры Михаил Мишустин хәбәр итте. Мондый пациентлар белән эшләгән һәр көн 2 эш көне булып исәпләнәчәк. Россия президенты Владимир Путин йөкләмәсе буенча бу карар 1 гыйнвардан быелның сентябрь ахырына кадәр гамәлдә булачак. Россия премьер-министры фикеренчә, мондый чара кабул ителү ел саен якынча 4000 табиб һәм башка медицина хезмәткәрләренә вакытыннан алда пенсияга чыгарга мөмкинлек бирәчәк. Исегезгә төшерәбез, хәзерге вакытта медицина хезмәткәрләренә иминiyet пенсиясе вакытыннан алда исәпләнә. Аны алу өчен авыл җирлегендә медицина стажы 25 ел, ә шәһәрдә 30 ел булырга тиеш. Россиядә бюджет оешмаларында эшләүчеләрнең хезмәт хаклары артачак. Бу хакта Россиянең хезмәт һәм социаль яклау министры урынбасары Елена Мөхтиярова хәбәр итә. Россиядә бюджет хезмәткәрләренә хезмәт хакын 3%-ка индексацияләргә планлаштыралар. Хәзерге вакытта Россия Федерация хөкүмәтенең әлеге карары проекты ведомство ара килешүендә тора. Индексация 1 октябрьдан планлаштырылган. Сидоровка бистәсендә яшәүче шәһәрдәшләр өчен бәхетле вакыйга. Безнең ишегалды программасы буенча йорт яны территориясын төзекләндерү эшләре төгәлләнде. Объектны кабул итәргә Татарстан Республикасы транспорт һәм юл хуҗалыгы министры Ленар Сафин килде. Чаллыда беренчеләрдән булып безнең ишегалды республика программасы буенча реконструкция эшләре тамамланды. Бу территория 5 йортны берләштерә. Эшләр яз көне старт алды. Махсус техника бер юлы берничә ишегалдына керде. Бүген 1 номерлы йорт янында реконструкция тулысынча төгәлләнгән. Мы давно ждали этого, что у нас был порядок, дороги, уборка, все это экосистема. Слава Богу, к нам Сидоровка пришла цивилизация. Раньше у нас Сидоровка была как брошенная деревня, а сейчас городок, настоящий городок стал. Детям радость, нам радость. Бирдә зур эш башкарылды дип подрядчылар. Барысы да танымаслык дәрәҗәдә үзгәргән. Юллар, тротуарлар, балалар майданчыклары, заманча яктырту баганалары урнаштырылган һәм ял итү зоналары булдырылган. Прекрасно, действительно, отремонтированный двор. Вот здесь очень наглядно, понимаете, и старшее поколение на скамеечках, и младшее поколение на горках. Это действительно место, которое мы помним с детства, где мы все росли. Башка микрорайоннарда безнең ишегалды программасы буенча эшләр дәвам итә. Быел Чаллыда барлыгы 131 ишегалды төзекләндереләчәк. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Транспорт һәм юл хуҗалыгы министры Чаллы юлларының сыйфатын бәяләде. Ленар Сафин Иске Сарман урамында булды, шулай ук машина төзелеше урамында карап чыкты. Иске Сарман урамын төзекләндерү 2 этапта барды. Бирдә эшләр узган елны старт алды. Ул вакытта километр ярым юл катламы яңартылды. Икенче этап кысаларында тагын 2 километр ярым юл ремонтланды. В рамках капитального ремонта сделали дорогу в 2 с лишним раза шире.
То, на чем мы сейчас с вами стоим, это вновь отсыпанное земполотно. Конструкция дорожной одежды здесь серьезная. Хәзер бирдә ут баганаларын монтажлауга кирештеләр. Утны тоташтыргач, юлчылар төнлә дә эшли башлаячак. Когда срок сдачи объекта? По контракту 18 ноября, но работы по укладке асфальтобетонного покрытия мы здесь к 30 августа планируем завершить. Давайте так договоримся. Вот ноябрь как бы так, это понятно, контрактные сроки. Вот к Дню дорожника вы этот объект сдадите. Так По силам? Да, по силам. Транспорт министры машина төзелеше урамындагы эшләрне дә тикшерде. Бирдә юлны реконструкцияләү 70%-ка төгәлләнгән. Борт ташын җыю, яшелләндерү һәм яктырту буенча эшләр калган. Это он доходит до кольца, от кольца туда уже продолжение улицы Залесная, стоимость объекта 134 миллиона, выполнение на данный момент 30%, выполнено, то есть земполотно выполнено, подстилающие слои практически 90% выполнены. Бүген яңартылган Залесный проспекты да файдалануга тапшырылды. Шулай ук куркынычсызлык һәм сыйфатлы автомобиль юллары федераль программасы кысаларында Чалда Хасан Туфан һәм Яшлек проспектлары арасындагы участоктар Раскольников һәм машина төзелеше урамнарына ремонт ясала. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Татарстанда яңа уңыштан 2 миллион тонна ашлык суктырылды. Республикада бөртекле һәм күзаклы культуралар 506 мең гектар майданнан җыеп алынды. Бу пландагы күрсәткечнең 34% дигән сүз. Ашлыкларның иң зур күләме Буа, Тәтеш һәм Зәй районнарында җыеп алынган. Бөртеклеләрдән иң югары уңыш Зәй, шулай ук Тәтеш, Сарман һәм Минзәлә районнарында җыеп алына. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. С 13 по 23 августа белорусская выставка-продажа. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК КамАЗ. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23.